Кадерле дуслар, башкорт йырын оештыручылар 26 февраль 19 сәгатьтә зур йыр байрамына сакыра. Фидан Гафаров, Нурия Ирсаева, Альберт Салаватов, Айгөл Хагынбаева, Марсель Котоев, Алха Бахтиева, Идел Аралбаев, Альфия Елсурина, Рустам Шахвалов, Фадис Ганиев, Лилия Биктимирова, Захир Хамрауф Итансуриндар, Гульнас Асаева, Салават Мухаммадьяров, Фарваз Урманшин, Ризида Аминева, Радик Вальмахаматов, Лилия Ишемьярова, Айгиз Ханов, Бибисара Азаматова, Диана Ишниязова, Раиль Амедбаев, Лейсан Шарипова, Вайсар Минглиголов, Айтуган Гайзуллин, Саид Билалов, Зилия Бахтиева, Рафис Ишбаев, Мурат Гайсин, Караван, Торхан төркемләре, премьер квартет һәм башка бик күп йырсылар катнаша. Тамашалар, кыйммәтле бүләктәр, ял йортларына путевкалар оттырылачак. 26 февраль Башкортстан концерт залында һездә көтеп калабыз.